Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Сәнгать һәм экология. Әлмәтлеләр гадәти булмаган эко-экскурсиядә катнашты. Шундый эко-активистлар буларак без төрле чаралар оештырып, аларны бу иҗатка тартасыбыз килә. Эшче талантлар. Әлмәттә безнең заман фестиваленең зона этабы тәмамланды. Репетируем, возможно, йөрибез тырышалганча. Освобождениелар бар инде, освобождение, эштән, идән, ял итәм шуның белән. Бәләкәй чемпионнар. Әлмәт балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр ГТО фестиваленең финал этабында катнашты. Бүләкләр и документ, грамота бирәләр бит инде безгә. Каждому аларга шатлыктыр дип уйлыйм. Калабыз чисталыгыннан башлап иҗади алгарышка кадәр калабызның мураллары һәм арт объектлары гидлары узган шимбә экскурсиясен эко-экскурсия форматында уздырдылар. Алдан планлаштырылган чарага әлмәтлеләрен дә чакырдылар һәм бу сәяхәтнең ни белән беткәнен Рәдифә Нигманова белә. Первым мы рисовали этот мурал, и таким образом запечатлели в красках. Эко-экскурсияны алып баручы Ләйлә Шукалюкова. Ул гид буларак чагыштырмача яңа эшли башлаган. Зак торган яшәгән кешеләрдә хәтта исемнәрен дә белми, бу муралларның исемнәрен белми, аның мәгънәсе нәрсәдә икәнен белми. Кайсы вакытта бу мурал миңа ошамый, ник монда ясаганнар дип әйтәләр, ләкин аннарысын мәгънәсен аңлаткач, кешеләр вау, шундый текә, матур, мәгънәле безнең мурал икән дип шаккаталар. Һәм biz bu иҗатны кешеләргә аңлатырга, күрсәтергә телибез һәм менә шундый эко-активистлар буларак без менә төрле чаралар оештырып, аларны бу иҗатка тартасыбыз килә. Бу һөнәр аша ул тарих, татар мәдәнияте һәм укытучылыкка булган ихтыяҗ кызыксынуларын берләштерә алган. Һәр яңа экскурсия алдыннан ул үзенә яңа маршрут сала. Шулай чираттагы очрашуга әзерләнгән арада мураллар, арт-объектлар тирәләренең бигүк чиста булмавына игътибар итә. Бу хакта уртага салып сөйләшкәч, башка гидлар аңа шундый эко-экскурсия оештырырга тәкъдим итә. Уйланган, эшләнгән, башкаларга үрнәк булсын дип, сәяхәткә хезмәттәшләре дә кушыла. Шулай итеп, Гафиятуллин урамыннан башлап 1 миллион тонна нефть чыгаруга багышланган билге, аннан килеп 1 мурал урнашкан шарлауыклы буарлар тирәсендә чисталык урнаша. Очень большой улов, да. Мы сегодня собирали. Еще 2 пакета, 8 пакетов. Алтын алмалар турында әкиятләр 5 еллык паблик арт программасы кысаларында Әлмәттә 40-тан артык арт-объект булдырылды. Шул исәптән мураллар, скульптуралар, лазер инсталляцияләр һәм мультимедиа объектлар. Бүген бу программага алмашка Әлмәттәге ачык остаханәләр килде һәм замандашларыбыз төбәгебезнең тарихын, мәдәниятен яңа проектлар аша тикшерүен дәвам итә. Шулай булгач, халыкны агарту эшләре дә туктамый дигән сүз. Кызганычка каршы әлеге экскурсия хакында алдан игълан ителгән булса да, бу чарага әлмәтлеләр күпләп кушыла алмады. Ләкин беренче коймак төерле була дисәләр дә, аны төзәтергә була ди. Чараны оештыручылар шуңа күрә ачык остаханәләрдәге афишаларны карап барыгыз һәм чисталыкка үзегезнең өлешегезне кертәсегез килсә, алга таба кушылыгыз. Рәдифә Нигманова, Алик Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Библионефть бинасында чакырылган кунаклар белән очрашулар циклы дәвам итә. Анда заманча иҗат һәм классик сәнгатьнең актуаль темалары турында аралашу үткәрелә. Бу юлы Гнесиннар исемендәге Россия музыка академиясенең беренче проректоры, Мәскәү дәүләт консерваториясе укытучысы Святослав Голубенко очрашуның спикеры булды. Анда безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Всем добрый день. Я рад всех вас видеть. Вижу много студентов. Это радует. Мы сегодня буквально со Святославом разговаривали касаемо того, что надо развивать более активно профориентационную работу с Российской академией музыки имени Гнесина.
получать больше информации от московских. Святослав Голубенко музыкант, укытучы, флейтист. Болашактан ук оның әтиәнисе музык мәктәбенә бирә. Ул фортепиано, флейта һәм арфа музыка уен коралларында уйный. Соңрак флейтаны төп корал итеп сайлый. Виолончелист әтисе шулай ук музыкант булырга хыялланган әбисе егеттә музыкага мәхәббәт уята. Алар аның тормышында мөһим шәхесләргә әверелә. Бүген Святослав Голубенко укучыларга кыйммәтле тәҗрибәсе белән бүлешә. Темпераментлары һәм характерлары төрлелегенә карамастан, аларның потенциалын ошарга ярдәм итә. А на мастер-классе это всегда возможность понять, Өстәханә барышында теге яки бу укучының нинди үсеш этабында булуын аңларга мөмкин. Аңа нәрсәдер әйтергә кирәк. Кайвакыт миңа да укучылардан өйрәнергә туры килә, чөнки һәрвакыт шундый бик кызыклы табылдыклар була. Күпме яшьләр, студентлар мәктәп укучылары белән аралашсам, кагыйдә буларак аларда шулкадәр күп яңалык, сезне тулыландыра торган яңа энергия була. Сколько общаюсь с молодыми людьми, с студентами, с учениками школ, это, как правило, люди, которые, у них столько всего нового, столько какой-то энергии новой, которую ты тоже должен обязательно брать, подпитываться ею. Очрашу барышында Святослав Голубенко илнең әйдә баручы музыка уку йортларының берсе булган Гнесиннар исемендәге Россия музыка академиясенең эш тәҗрибәсе белән уртаклашты. Ул академиянең классик музыка белеме традицияләрен заманча алымнар һәм инновациялар белән ничек берләштерүен сөйләде. Очрашуда катнашучылар музыкаль мәгарифтә нинди яңа юнәлешләр барлыкка килүе, яшь музыкантлар өчен нинди перспективалар ачылуы белән кызыксынып сораулар бирделәр. Мондый мөмкинлек Нефтче мәдәният йорты җитәкчесе Рамил Садриев тырышлыгы. Святослав Голубенко приехал действительно по моему приглашению. Святослав Голубенко минем чакыру буенча килде бүген. Без аның белән бергә мәдәният өлкәсендә югары идара мәктәбендә укыйбыз. Бүген без аның белән аралашканда, без Нефтче мәдәният сарае, мәгариф учрежденияләре эшчәнлеге кысаларында ничек хезмәттәшлек итә алу вариантларын уйлаштык. Минем уйлавымча, без уңышка ирешербез. Здесь, в Альметьевске, в рамках деятельности Дворца культуры Нефтче и образовательных учреждений. И я надеюсь, что у нас получится. Ты очень просто неактивно, очень как бы, так легонечко, чуть-чуть, да. Нет, надо вот прям дома, да, вот, значит, встаешь и там. Очрашу ахырында флейтада уйнау буенча өстәханә узды. Чакырылган кунак кызыксынып килгән һәрбер укучыны индивидуаль тыңлады. Киңәшләрен бирде, үсәргә дөрес юнәлеш күрсәтте. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Поиграть там по-разному, да? Әлбәттә, ел сайын үткәрелә торган «Наше время» безнең заман 13-нче Ачык Республика телевизион фестиваленең зона этабы узды. Бу бәйге эшләүче яшьләрнең иҗат ярышы. 2 көн дәвамында колабызда хореография, музыка номинацияләрендә Татарстанның Көньяк, Көнчыгыш һәм Кама аръягы районнары яшьләре осталыкта ярышып кына калмады, күренекле мәдәният белгечләренең остаханәләрендә дә катнашты. Фестивальдә Татарстанның 12 районыннан һәм шәһәреннән 45 предприятие һәм оешма хезмәткәрләре катнаша. Зәй, Чистай, Ширмешән, Алексеевск, Нурлат, Актаныш, Яңа Шишмә, Лениногорск, Аксубай, Сарман, Баулы һәм Әлмәт районнарыннан эшче яшьләре хореография, музыка һәм дан минуты номинацияләрендә 70 иҗади номер тәкъдим итте. Быелгы фестивальнең төп темасы Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгы һәм ватанны саклаучылар елы. Мы сегодня очень много плакали. Вот Аристотель, этот великая его древнегреческая вот эта аксиома о катарсисе. Мы испытывали сегодня это чувство несколько раз. Вот Алина Франковна Иевов, губернский театр, рыдала на номерах наших конкурсантов. Я не хочу особенно кого-то выделять в этом отношении, но я вам хочу сказать, что вот счастье наше от того, что мы вот это придумали, делаем, и счастье, оно нас переполняет. Свободные ветры не бьют, а ласкают вам спины. Фестиваль яшь белгечләрнең талантларын күрсәтү мәйданчыгы булып хезмәт итә. Тармак ара элемтәләрен ныгытуга ярдәм итә һәм Татарстан яшьләре арасында һөнәри юнәлешләрне популярлаштыра. Бу хакта катнашучылар үзләре дә сазыклый. Үзе бер разнообразие. Эштән соң ял итәргә, кичтән кайтабыз, кичкә монда киләбез, биюгә, репетировать итәбез. Возможно, йөрибез тырышалганча. Освобождениелар бар инде, освобождение, эштән идән ял итәбез шуның белән. Бундай фестиваль кирәк, потому что яшьләрнең талантын күрсәтер өчен, чтобы алар үзләрен,
күрсәтер өчен кирәк. Аннан соң инде яңа танышлык, яңа очрашу, яңа аралашу мөмкинлеге. Әйе, потому что мен монда безнең заманда беренче тапкыр чыгыш ясыйм. Мин килгәндә башка җегетләр уже беренче ел катнашмыйлар иде. Мин килгәчтен яңа танышулар, җегетләр молодцы. Мине үзләренә командага кабул иттеләр. 21 елда мин катнаштым. 4 номинациядә, bütün номинациялар безнең призовой урында булдылар. Быелгы катнашуның максаты? Казанга барырга, гала концертта катнашырга. Фестивальнең гала концертына иң асыл дип табылган номерлар кертелде. Әлбәттә, инде бүләкләү тантанасы да булды. Җиңүчеләр арасында Татнефть компаниясе предприятиеләре хезмәткәрләре, Татнефть профсоюз әгъзалары да шактый иде. Наше время безнең заман фестивале 2013 елда Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы һәм башка ведомстволар белән берлектә Татарстан Республикасы сәнәгать һәм сәүдә министрлыгы тарафыннан гамәлгә куела. Ул ЮНЕСКО эшләре буенча Россия Федерациясе комиссиясе игидасы астында һәм Татарстан Республикасы рәисе ярдәме белән уздырыла. Проектның авторы Созвездие йолдызлык яшьләр иҗтимагый оешмасы. Фестивальнең төп максаты яшьләр һәм балалар милли проекты бурычларына туры килә торган яшьләрнең үз-үзләрен тормышка ашыру өчен шартлар тудыру. Зона этабында җиңүчеләр фестивальнең финалына чакырылачак. Анда республиканың эшләүче яшьләренең иң яхшы вәкилләре җыелачак. Рәдифә Ногманова, Алик Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә Хинт бәйрәмен билгеләп үттеләр. Дивали дип аталган бәйрәмне Васанта Хинт бию ансамбле коллективы оештырган. Бу көнне Бөгелмәнең татар мәдәнияты үзәге сәхнәсе төрле төстәге лампалар үзәгенә әверелде. Халыкта бу бәйрәмне утлар фестивале дип атыйлар. Хинстан һәм Хинт биюләрен яратучылар өчен Бөгелмәдәге махсус хәбәрчебез Айсалу Миннибаева сюжеты. Буяуларның төрлелеге, музыка, матур киемнәр кигән кызлар, хинт биюләрен, көйләрен башкалар белән бутап булмый. Күпләр аларга балачактан гашык. Екатерина Красильникова шуларның берсе. Яшьтән үк хинт биюләре белән шөгыльләнә. 15 ел эчендә бу биюнең барлык нечкәлекләренә өйрәнгән. Хәзер үзе бию студиясында башкаларны биергә өйрәтә. Меня привлекает энергетика индийского танца. Мине хинт биюләренең энергетикасы җәлеп итте. Бу бик эффектлы. Миңа кыз буларак матур костюмнар да бик ошый. Екатерина Красильникова Дивали бәйрәмен билгеләп үтәргә махсус килгән. Хинстанда бу чараны утлар фестивале дип атыйлар. Ул яктылыкның караңгылыкны, яхшылыкның явызлыкны җиңүен символлаштыра. Бу көнне һәркем үз йортларын яктыртылган лампалар белән бизи. Шуңа күрә татар мәдәнияте сәхнәсе утлы фонарьлар белән тулы иде. Индийский праздник Дивали насчитывает... Дивали бәйрәме күп гасырлар агымында 5 көн дәвам итә. Ел сайын төрле биюләр куябыз. Ул яңа елга охшаган бәйрәм. Бу яхшы кәеф алып килә. Тәртипкә урнаштырылган фонарьлар, шәмнәр әлеге бәйрәмнең атрибуты. Васантаның хинт биюләре ансамблендә 5 төркем шөгыльләнә. Кичкенәдән улсына кадәр биюләр ярдәмендә без рухи яктан камилләшәбез, эстетик хисләрне, акылны, тәннең сыгылмалыгын үстерәбез ди биючеләр. Дивали бәйрәмендә алар бөтен осталыкларын күрсәттеләр. 2 сәгать дәвамында тамашачылар биюләргә сукланып Хинстан көйләрен тыңлап ләззәтләнде. Айсылу Миннибаева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Сәламәтлек зур байлык, шуны исәптә тотып төбәге бездә кичкенәдән үк спортка мәхәббәт тәрбияләргә тырышалар. Күп санлы объектларда меңәрләгән бала спорт белән шөгыльләнә. Әлдән-әле ярышлар уздырылып тора. Шуңа өстәп хезмәткә һәм оборонага әзер готов к труду и обороне хәрәкәте дә яңартылды. Узган шимбә балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр арасында 9-нчы яшь ГТОшкалар фестиваленең финал этабы үтте. Хезмәткә һәм оборонага әзер исеме астындагы хәрәкәт илебездә яңадан торгызылган проект. Һәм әлбәттә инде сәламәт булып тәрбиясе өчен бу эшне иң нәниләрдән башлыйлар. Шуңа күрә калабызда менә инде 9-нчы тапкыр балалар бакчалары арасында шушындый фестиваль уза.
Шаян нәниләр балалар бакчасы командасы ярышларда ел сайын катнаша. Быел узган елдагыга карый бераз катлаулы булды ди физик культура буенча инструктор Алия Кудаярова. Бәйге нигезләмәсе буенча беренче этапта командалар сәламәт яшәү рәвеше һәм ГТО комплексы нормативларын үтәү темасына видеоролик төшерергә тиеш булганнар. Бу этапны узган 10 команда финалда очрашу бәхетенә ия. Шул исәптән Шаян нәниләрдә. Безнең кызлар, малайлар бик акыллы. Безгә уңышлар телим. Чараны оештыручылар бу очрашуны спорт бәйрәме дип атый. Быел аңа Татнефть компаниясе теләктәшлек белдерә. Дүртәр малай һәм кыздан торган финалга чыккан командалар чиратлашып 3 нормативны үти. Гимнастика эскәмиясендә авыша, гәүдәне күтәрә һәм урыннан озынлыкка сикерә. Бу шаралар иң мөһиме, наверное, балалар өчен, аларның көчләрен, соревновательный духларын сүндермәс өчен катнашырга һәм дә инде бүләкләр и документ, грамота бирәләр бит инде безгә. Каждому аларга шатлыктыр дип уйлыйм. Төп нормативлардан тыш командалар төгәллектә дә ярыштан бәләкәй тупларны боҗра эшенә ыргытырга кирәк булды. Быел яшь ГТОшкалар фестивалендә катнашу өчен 28 мәктәпкәчә учреждение вариза бирә. Гомумән алганда спорт чарасының этаплары 500-дан артык баланы һәм аларның әти-әниләрен берләштерә. На сегодняшнем мероприятии Бүген чарада иң-иңнәр катнаша, алга таба да безнең мәктәпкәчә учреждениелар шулай ук актив булырлар дигән теләктә калам. А наши дошколята будут также активно принимать участие. Җиңүчеләр итеп 56-нчы балалар бакчасы командасы танылды. Икенче урында 22-нче, өченчедә 50-нче балалар бакчасы. Финалга чыккан һәр катнашучы бүләкләр һәм дипломнар белән кайтып китте. Радифа Ногманова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.